Әнкарада 14 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 29 гыйнвар пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Хакан Фидан АКШның Иранга каршы ихтимал һөҗүменең ялгыш булачагын белдереп, Вашингтон һәм Тәһран җитәкчелекләрен килешмәүчәнлекләрне дипломатия юлы белән шишәргә чакырды. Фидан чәршәмбе көнне Әл-Җазира каналына биргән интервьюсында Иран белән киеренкелек арткан шартларда АКШның якын көнчыгышка хәрби көчләр җибәрүенә игътибарны җәлеп итте. Ул төбәк ара хезмәттәшлекнең мөһимлеген ассызыклады һәм сугышны яңадан башлату ялгыш диде. Ике ел арасындагы кырыс сүзләргә карамастан дипломатик шишелешнең әле дә мөмкин икәнлеген билгеләп үткән Фидан, Иран атом төш досье мәсьәләсендә яңадан сөйләшүләргә әзер дип белдерде. Төрек дипломаты АКШ рәсмиләренә Иран белән бәйле мәсьәләләрне тулы бер пакет урынына этаплап карарга киңәш итте. Америкалы дусларга киңәшем Иран белән булган мәсьәләләрне берәм-берәм хәл итү. Атом төш мәсьәләсеннән башлагыз, аны ябыгыз, аннары башкаларына күчегез, диде ул. Хакан Фидан шулай ук Иранның төбәк тәртибендә искиткеч урын ала алачагын, ләкин моның өчен күрше илләр белән ышаныч урнаштыру кирәклегенә басым ясады. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан төрле идеологияларга һәм мәзһәпләргә карамастан төбәк илләренең милләт-дәүләт системасы эчендә хезмәттәшлек башкарырга мәҗбүр булуын да ассызыклады. АКШ илбашы Дональд Трамп Иранны өстәл артына утырырга һәм атом төш килешүе турында сөйләшүләр алып барырга чакырды. Киләсе һөҗүм күпкә начаррак булачак дип кисәтте. Ул социаль медиада вакыт бетә һәм Иран атом төш коралына ия була алмый дип җиткерде. 2015 елгы атом төш килешүеннән чыккан Трамп соңгы кисәтүеннән соң һөҗүм булуын һәм тагын бер флотның Иранга юл тотуын белдерде. АКШ Авраам Линкольн һөҗүм төркеме якын көнчыгыш суларына килеп, Иранга басымны арттырса да, Иран рәсмиләре турыдан-туры элемтә турындагы хәбәрләрнең дөрес булмавын белдерделәр. Ике якта киеренке тупикта. Ислам хезмәттәшлек оешмасы БМО Иминлек шурасын Фәләстингә тулы хокуклы әгъзалык бирергә һәм Израильне дәвам итүче утны туктату килешүен бозулар өчен җаваплылыкка тартырга чакырды. Төркиянең БМОдагы даими вәкиле Әхмәт Йылдыз АКШ арадашчылыгында 2025 елда төзелгән утны туктату килешүенә карамастан, Израильнең һөҗүмнәрен дәвам итүе һәм гуманитар ярдәмгә чикләүләренең тынычлыкка куркыныч тудыруын кисәтте. Килешү имзаланганнан бирле Израильнең һөҗүмнәрендә ким дигәндә 486 фәләстинле һәлак булды һәм 1341 кеше яраланды. Фәләстиннең БМОдагы вәкиле Рият Мансур Газада даими утны туктату Израильнең төбәктән тулысынча чыгуын һәм Газаның киләчәген билгеләү тырышлыкларын туктатуын таләп итә дип белдерде. Фәләстинлеләрнең газапларын да кичектергесез карарга кирәклеген ассызыклады. 2025 елның октябрендә тәэмин ителгән утны туктатуны хуплаган Мансур моның үлем һәм газапларны бетерүнең тиз юлын тәкъдим итүен әйтте. Ул гуманитар оешмаларга каршы алып барылган сугышны гаепләде һәм Израильнең Фәләстин җирләрен басып алуын кире какты. Мансур шулай ук Газа һәм басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлеген үз билгеләнү һәм азатлыкта тынычлыкка ирешү өчен берләштерергә чакырды. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Венесуэланың хәрби һәм полиция югары командирлыгы вакытлыча илбашы Дельси Родригеска тулысынча тугрылык вәгъдә итте. Илдә үткәрелгән хәрби тантана Николас Мадуроны урлаудан соң ил җитәкчелеге өчен мөһим борылыш ноктасы булды. Саклану министры Владимир Падрино һәм Ички эшләр министры Диас Дадо Кабелло 3000 гаскәр белән Родригеска Симон Боливарның тантана кылычын тапшырдылар. Ил эчендә бердәм фронтны күрсәттеләр. Бу Родригеска халыкара басым арту сәбәпле хөкүмәтне тутырыкландырырга тырышканда баш командир буларак үз абруен ныгытырга мөмкинлек бирде.
АКШ Үзәк банкы Илбашын Дональд Трампның кредит чыгымнарын киметү басымына каршы торды һәм процент ставкаларын үзгәртмәде. Процент дәрәҗәләрен 3,50 һәм 3,75 арасында саклап калу өчен уңга каршы ике рәвешендә тавыш бирүгә карамастан, бу карар эчке бүленешләрне күрсәтте. Каршы тавыш бирүчеләр Кристофер Ойлер һәм Трамп билгеләгән Стивен Миран хезмәт базарының суынуын сәбәп итеп күрсәтеп, ширек дәрәҗәгә киметүне хупладылар. Шулай да сәясәтчеләрнең күпчелеге әкренәюнең чын сәбәпләре ныклы икътисади үсеш һәм даими инфляция дип белдерделәр. Бу тупик бәйсез Үзәк банк белән Үзәк банк җитәкчелеген үзгәртү турында торган сайын күбрәк сөйләгән Ак йорт арасындагы киеренкелекне тагын да арттырды. Мисыр Рәфах буе капкасы кабат ачылгач, Газидан яралыларны кабул итәргә һәм төбәккә гуманитар ярдәм җиткерергә әзер булуын белдерде. Төньяк Синай губернаторы генерал-лейтенант Халид Мужавир шәршәмбе көнне Мисыр дәүләт телевидениесенә биргән интервьюсында Рәфах буе капкасының Мисыр ягындагы тәрәккыятләргә әзер булуын әйтте. Әзерлек эшләренең алдан башлануын билгеләп үткән генерал-лейтенант Каһирәдәге кризис үзәге һәм барлык дәүләт органнары белән координациянең дәвам итүенә басым ясап, ярдәм кертүгә һәм Газидан яралыларны кабул итәргә 100%-ка әзер булуларын җиткерде. Израильнең Кан дәүләт телерадио компаниясе хәбәр иткәнчә, Рәфах буе капкасы ике яклы буларак 1 февральдә кабат ачылыр дип көтелә. АКШ башы Дональд Трамп 2025 елның 9 октябрендә Мисырда дәвам иткән сөйләшүләр вакытында Израиль белән Хамасның Газа өчен утны туктату планының беренче этабын раслауларын җиткерде. Утны туктату килешүе Израиль хөкүмәтенең раславыннан соң икенче көнне үз көченә керде. Газидәге соңгы Израиль әсире булган Рангвилиның гәүдәсе 26 гыйнварда табылып Израильгә тапшырылгач, Газидәге фәләстинле төркемнәр килешүнең беренче этабының шартларын җиренә җиткерде. Утны туктату килешүе үз көчендә булса да, Израиль армиясе төрле сәбәпләр белән Газидәге фәләстинлеләргә каршы һөҗүмнәрен дәвам иттерде. Илнең гражданлык авиациясе идарәсе мәгълүматларына караганда, Колумбияның Венесуэла белән шиктәш төбәгендә очкыш һәлакәте нәтиҗәсендә 15 кеше, шул исәптән бер халык ышанычлысы һәлак булган. Дәүләт авиакомпаниясе Сатена тарафыннан эшләтелгән очкышта 13 юлчы һәм 2 экипаж әгъзасы була. Очкыш Шик буе шәһәре Кукутадан очып киткән һәм көндезге сәгатьләрдә төшеп утырырга тиешле Акана касабасына барып җиткәнче контроль манаралары белән элемтәсен югалта. Гражданлык авиациясе идарәсе вәкаләтлесе казада исән калучылар булмавын белдерде. Вәкаләтлеләр калдыкларны табу һәм мәетләрне чыгару өчен төбәккә һава көчләре җибәрелүен хәбәр итте. Һәлакәткә юлыккан очкышта бер халык ышанычлысы һәм бер халык ышанычлысы нәмзәте дә булуы белдерелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре исемне тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуаҗибәкнең Галишир Невае төрки теленең бәйсезлеге исемле аңлатмасын тәкъдим итәбез. Тимур императорлыгы дәверенең мәдәният үзәге булган Heratта туып үскән Галишир Невае яшь чагыннан ук төрки телдә шигырьләр яза башлаган. Балачак дусты Султан Хөсәен Байкараның яклауы астында дәүләтнең иң югары дәрәҗәләрендә вазифалар башкарган Невае сарай залларында гына түгел, халык күңелендә дә урын алган дәүләт әһеле була. Неваеның иң олы идеалы төрки теленең лаек булган кыйммәтне күрүе иде. Ул дәвердә сарай һәм академик мөхитларда фарсы телендә шигырь язуны мәдәният күрсәткече дип санаганнар. Төрки тел исә икенче планда калган. Ләкин Галишир Невае моның белән кидешмичә каләмен милли корал кебек кулланып, төрки теленең байлыгын һәм куәтен күрсәтергә керешә.
Edebiyat dünyasında inqilab yasap farsı tilinin büyük ustaları bilen bähäsleşirlik eserlerin türki tilde yoza. Şul rewişle ul üz tilibizning de farsı tili kadar uk, hatta ondan da üstün edebi til bula oluğun isbatlый. Nevaýynyň tanylgan eseri Muhakkemetül Lügateyn iki tiliniň şagyştyrylýy bu küreşniň manifesti gibi gidi. Bu eserinde türki til bilen farsy tilin feni ýokdan şagyştyrgan Nevaýy türki tiliniň oňlatu kuwetiniň üstünrek buluwyn konkret örnekler bilen kursetdi. Türki tildegi distelerşe sözüne farsy tilinde bary tek birgine söz bilen eýtip buluwyn isbatlap, tugan tillerin kaldyryp farsyça ýazyrga umtulgan ýeşlerini kisetdi. Nevaýy üz eserlerinde tilin yaratuşu, onu ılığlaştıruşu sözler kullana. Ferhat ve Şirinde Ferhat'ni godi ekiyeti personaj buludan çıgarıp onu Türkistanlı kahramanга eýlendire. İskender diwarında ise İskender majarasyn türki tarihtan alıngan motiflar bilen bizep dostanına milli tös bire. Nevaýy tomurların türki tarihtan hem medeniyetinden algan edebiyat düzürge tırışa. Şul rewişle onun kalemi bilen Çağatay tili klassik şiiriyetinin en ýogary noktasına köterile hem bu til Koşgardan İstanbul'a kadar jeýilgen kiň geografiyada obruýly edebi tilge eýlene. Galişir Nevaýynyň eserleri toratkan tesir üz döwrün uzyp gasyrlar boýu dowam ete. Bik köp şagyr anyň eserlerini okup ykşaş şiirler ýaza. Şul rewişle edebiyatybızda bir Nevaýy ekoli barlykka kile. Bu urtak medeni miras türlü geografiýlerdäki türki halklaryny til hem edebiyat köpüri bilen bir-birsine beýli. Nevaýy kalemi ýerdeminde geografik şiklerini uzyp, köňüllerini birleştirgeni üçin gururlanyp bulay digen. Barlyk türki ülke halkların bir üzüm ýowladym. Bu söz onun kılıç bilen tügel kalem ýerdeminde temin etken birlikni hem kuwetini büyük ýaxşy aňlata. Şundan da Galişir Nevaýynyň şiir defterleri hem mesnewileri bik köp hükümdarlarynyň ukazlarından da kuwetlerek ýoňgyragan hem urtak milli oňga nigiz salgan. Nevaýynyň ähemiýeti tilde hem edebiyatda boşkargan inqilab bilen gine şiklenmi. Ul şin mägnesinde türki islam medeniyeti ziyalısı bula. Hem üst tomurlaryna anyk beýlengen bir türki hem de tiren islam medeniyeti bulgan bilgiç bula ul. Sufiçilik ýolun tutkan Nevaýy bu kiň köňüllilik, düzümlilik hem zireklikni üzünde birleşdire. Nevaýy bik ütkin tilli, tänqidi ruhly ijatçy, ol edebiyatny halkyn ýoktyrtuu şarasyna eýlendire. Eserlerinde halkka İslam dinin hem ählagyn üýretүүni maksat edip koya. Şulay uk oş gözlü hökümet vekillerin kiskin tänqid ete. Olarynyň rişwet alularyň halyk jilkesinde ýeşewlerin foş ete. Gadi halyk menfaatlerin birinçil koya. Nevaýy bar boýlygyn şäherini tüzüklendirүүge ýollar, mektepler, kitaphaneler, şifahaneler saldyruga sängat hem fen ülkesinde hizmet kuýuçylarga tuta. Ol soraýda hizmetde bulganda edebi tügereklerge jitekçilik iterge de wagt tapgan. Üz şyrynyň hem muhitiniň örnek kişisi dip sanalgan Nevaýy ýeşegende öksiýүү hem hürmet bilen iske alynaydy. Halk arasında kozangan obruýy da künden gün üstte. Onun isimi ölümünden soň yüzlegen ýyl ütse de türki dünýada ýeşerge dowam ete. Oradan 5 gasyrdan ortak wagt ütse de Galişir Nevaýynyň fikirleri hem ideallary bugünkü gün üçin hamanda ýol көрsetүүçe bulup kala. Bugün beýsiz türki döwletler uyuşmasy düşemi astında tilde, fikirde hem hizmetdeşlikde birleşүү ýolunda adımlar ýasaganda Nevaýynyň gasyrlar elek eýtgen birlik fikri şin barlykka eýlene. Nevaýynyň tilde birlik wasiýetine kulak salgan iller türlü ülkelerde hizmetdeşlik boşkaryp kileşekke ümit bilen koruy. Hürmetli tыңlauşlar, siz halkara münasebetler bilgisi fenler doktoru Cemil Doğa Çipek'nin anlatmasını tыңladığız. Kilesi atnada görüşkenge kadar isen imin bulağız. Türki dünya şahısları.
Мақтарам тыңлаучылар, Түркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.